Шитте яшәүче милләттәшләребезгә туган телне сакларга милли сәнгать ярдәм итә. Бу максат белән күпчелек очракта татарлар һәвәскәр театр оештыра. Пенза шәһәрендә дә шулай. Әле күптән түгел театр коллективы булдырганнар. Үз көчләре белән барлык кирәкле реквизитлар, декорациялар табып, бер гаилә булып яшиләр, янып эшлиләр. Һәвәскәр артистлар белән хәбәрчебез Ләйсән Хаҗиева танышты. Пенза. 356 еллык тарихы булган шәһәр. Әлбәттә, бу рәсми чыганаклардан. Җирле татарлар бирегә күпкә иртәрәк килеп урнашкан диләр. Бүген Пенза өлкәсендә 120 меңнән артык татар яши. Ә татар булган җирдә, әлбәттә, сәнгать, җыр, театр да бар. Әле ни бары бер генә ел эшләсәләр дә җитди әсәрләр куеп өлгергәннәр. Милли классика шедевры Галиәскәр Камалның банкротын сәхнәләштергәннәр. Пенза татарлары аны бик яраткан, кат-кат килеп карыйлар ди артистлар. Өмер буе башка профессияда эшләдем. Булгактыр булып та, сатучы булып та эшләдем. Вообще специальность минеке зооинженер. Вот. Нәрсә китерде сезне театрга? Театрга китерде. Минеке оныкларым үз янымда юктыр. Кыш көннәрендә, кыска көннәр, озын төннәр миңа уйнарга театрга. Мин вообще күптән инде аны мечтать итеп тордым. Әйе, арада хисапчылар да, кибетчеләр дә бар. Әнә шулай театр күпләрнең күңел түрендә йөрткән хыялын чынга ашырган. Канатланып киләләр, бөтен күңелен биреп фанатларча эшлиләр. Шуннан рухи азык алалар. Нинди рольләр башкардыгыз шушы театрда уже башкарып өлгердегез? Ой. Һәм менә ничек итеп әзерләндегез ул спектакльләргә? Нинди дулкынлану хисләре бүләк иттеме менә театр турында? Алла, вот Ләйсән, мин театрны яратам яшьтән элеп. Әлдә кичкенә вакыттан элеп школда укыганда куя идек концертлар. Аннан зурая башлагач комсорг булдым. Без режиссерыбыз белән күрше авылларга огонюклар устроить итеп йөри идек, концертлар куеп бергәләп. Беренче Пензада татарские вечера проводила. Автономия булгач, мин монда, конечно, инде автономиягә килдем. Мәскәүдән дә күчендем монда яңадан инде Пензада торабыз. Вот спектакльләрдә катнашам с удовольствием, конечно. Йырларга, биергә вообще яратам. Телим, чтобы безнеке бетмәсен. Яшьләр белсеннәр. Мин аныкларымны янымда йөртә башладым. Җирле сабантуйлар, милли чаралар да театрдан башка үтми. Үзләре уйлап тапкан һәм оештырган менә бу фольклор күренеш мәсәлән, әле күптән түгел булып узган Пенза сабантуеның иң күркәм бизәгенә әйләнде. Иң беренче спектакль куйдык, банкрот. Ничегендә тием, авыр да иде, җиңел дә иде. Без узаклашып репетициялар уздыра идек. Төнгә 12 сәгатькә кадәр кышын эштән соң татар халкыбыз, театр яратучыларыбыз җыела да и репетировать итә идек. Равилә Исхаковна ни әйтә, шуны тыңлыйбыз. Әлбәттә, әлегә хәл ителмәгән, күңелне тырнап торган кайбер мәсьәләләр дә бар. Ну, проблема безнеке бар, безгә кирәк помещение, безгә кирәк финансовая поддержка. Шул проблема инде бетен. Самодеятельный театрларда ул самая главная проблема инде. Артистларым телиләр уйнарга, кетәләр миннән роль. Мин инде, наверное, бу 2 елда шуның хәтле күп пьеса укыдым. И үземнең труппама инде ладлап, ул нәрсәләрне инде кайсын инде әзәйттем, кечерәйттем, темпоритмасында инде ладладым, музыкасында инде таптым. Уйлыйм, что әгәр бездә помещение булса, без инде ул нәрсәләрне ясарбыз, эшләрбез, артистлар китеп тора. Кәрим Тинчуринның Зәңгәр шәлен, Туфан Миңнуллинның Әлдермештән әлмәндәрен дә куярга хыялланалар. Театр киләчәккә матур планнар, хыяллар белән яши. Нәрсә бирә ул театрга яшәртә? Миңа бирә, ничегендә тием татарча, бик вдохновение шундай. Миңа прямо театрда бик ярып уйныйм, бик яратам уйнарга. Миңа вот прямо вот бирә силы. Удовольствие, сила бирә. Мин яратам. Ниндирәк артистлар җырлый сезгә?
Менә сез бит аның барысын да беләсез бит инде. Алар без сез бит инде бер гаилә булып яшкансыз, шулай бит. Менә ниндиләр алар? Алар Янып торалар, янып торалар. Шулай янып торалар бөтенесе. Шуңа күрә миңа интересно эшләргә кызык. Ә ул чынлап та вот шундый кеңгелгә ята ул нәрсә. Мин төннәр буе ясыйм, чертежлар ясыйм, каян чыгарлар, кая барырлар, нинди булыр действие, бөтенесен ясап, төннәр буе шул нәрсә белән шөгыльләнәм, и миңа авыр түгел ул нәрсә. Нинди генә милли чара оештырсалар да һәрберсе оныкларында ияртеп килә. Ничек тә туган телне, йолаларны саклыйсы иде, балалар күңеленә сеңдерәсе иде. Бу турыда алар чын күңелдән борчыла. Кайнар йөрәкле эш сөючән милләттәшләребезгә карата тирән соклану хисләрен кичердек. Ләйсән Хаҗиева, Татарлар, Пенза шәһәре.